Республикабыздың райондарының ауыл биләмәләре арасында узгарылып килгән айык ауыл конкурсына Күгәрсен районының Үрге Мөрсәләй авылы халкылы әүдем кушылды. Ел буена авыл майданында айык тормышты яктырткан төрле саралар узгарылып килде. Ушы көндәрдә Мөрсәләйдәр үз ерендә айык авыл конкурсының комиссияһын кабул иттеләр. Был мәртәбәле көндә комиссия әгъзаһы, якташыбыз, радиожурналист, Башкортстан телерадио компанияһының директоры урынбасары Тәнзилә Абдулла кызы Үлмәсбаева авылда яшәгән халык менән якындан таныша алды. Бүген беренче тапкырын бәйрәмен. Һезне күрүемә бик шатмын. Мин гомумән бәләкәй авылларда яратам. Халыктың бәләкәйе зур булмаган хымак, авылларның да бәләкәйе зур булмай. Әгәр күңелегез киң икән, әгәр яшәү ихтыяры зур икән, әгәр гөрелдәп яшәп ятаһыгыз икән, һез димәк зур авыл, кыдрәтле авыл, данлы авыл һәм киләсәкле авыл. Менә бүген карап утырдык та, ысынлап та, бәләкәй генә авыллардан да шул тиклем данлы кешеләр чыга. Ни өчен? Чөнки бәләкәй тамыр үтә ныгый. Зур тамыр бит уйлап караһаң, менә зур балаларны карагыз. Зур тамырга нимә эшләмәк кирәк? Ул кирһенчә һулый. Һез менә үтә бараһыгыз. Үдегездә данлаһыгыз, Башкортстаныбызда данлаһыгыз, халкыбызда данлаһыгыз. Мин әле беренче тапкыр авылда фильм төшергәннәрен күрдем. Ысынлап та бик үзенчәлекле күренеш һәм менә шундай фильмнарда бүген бит мөмкинлекләр бик зур. Үтебедің социаль шәкәртә ташлаһак, каратһак, әлбәттә танытыр. Мин беренчегә күрдем. Һәм бик күп күрмәгән кешеләр бардыр. Һәм бик күп кенә шундай һәдән кемәк бәләкәй авылдар ничек яшәргә, ничек көрәшергә, ничек иртәгә ничек булачак дип яшәгәннәр бардыр. Һәдән авылыгы зур мисал. Үрге Мөрсәләй авылында 40 йортта 135 кеше исәпләнә. Авыл халкы мал туар асрап, кош-корт үрсетеп, бакса үстереп дөнья көтә. Әйткәндәй, айык байрам сараһына авыл ерендә күпләп каз асраучы Хәйруллиндар гаиләһе көзге уңыштарын һатуга сыгарган ине. Шу авылга килеп, менә без каз үстереп, шулай итеп шөгыльләнергә булдык. Менә хәзер яшьләргә бик эш табып булмай бит инде. Шуга берәй эш менән уйланык та иптәшем менән шундый уйга килеп, шундый эш менән шөгыльләнә башланык инде. Быякларда күлләр күп, яланларда үлән күп дип әйтһәм дә була инде. Шулай итеп туганнар да ярдәм итте инде, рәхмәт. Шунда ер алып, шунда менә ферма төзеп ятабыз яйлап. Алла бирһә күбәйтәбез инде. Быел менә 700 каз гына алгайнык үстерергә. Алла бирһә, икенче елга менә безнең планда 2000-3000 каз үстерергә инде. Мәдәни сара барышында сәхнә түренән авыл тормышы, уның кешеләре, гореф-гадәттәрен яктырткан йылы һүзләр яңгыраны. Йыр-моң менән һугарылып килгән кисәлә олыһы ла, кесеһе лә әүдем катнашты. Сәй күңелем илап кала, ник аңындыралар, баландар бит кыйылмайдар, кыйылмайдар.